Сәлам, сәлам. Бу Азатлык радиосындагы Татарча подкастына 2 сезоны, һәм аның алып баручылары мен Илвера Гарипова һәм Миррем Гәрмәнова. Тиздән каникуллар, күзгы каникуллар башланы, һәм без шуңа күрә балалар темасын аларга булдык бу еллы. Без бүген мәктәпләрдә балаларны җәберләуләр, хәер сытылушылар, һәм Қайырсы тушшылар турында сөйләшәбез. Светлана Кривцова исемле психотерапевт, күп китаплар авторы нәрсә дип әйтә? Дөньяда, бүтән дөньяда, бүтән вакытларда, бүтән мәдәниятләрдә, бүтән милләтләрдә балаларның 15-17% буллинг кырбаны булган әле булып тора булачак. Балаларның 5-7 проценты мына шушы жәбирләүне оюштыручы була гадәттә. Ул алар күптә түгел бер яктан караганда, ләкин күп балаларның күп гаиләләргә мына шундый зыян салырга мөмкин. Һәм мына нәрсә ди ул? шундый урын инде анда баланың шәхси нигы. Бер яктан караганда, ниндидер авырлыкларны кичерү бала өчен кирәк. Ул бит социаль шәхес формалашу түгел, ул аралашырга ирәне. Әйе, әйе, анда уку гына түгел, хәзерге вакытта менә бар бер мәктәпне, мәктәп бит ул биру бирү хезмәте анда фәлән төгән дигән булалар юк, ул бу шундый баланың шәхесе формалаша торган бик мөһим урын һәм монда ниндидер Белмим, сошиаллар, бір бер-береңә әзрәк кенә бергәләп алулар, ниндидер теге мыскыллаулар сүзләр әйтеп мыскыллаулар ул була һәм бу нормаль күренеш һәм укытучылар балаларны өйрәтергә тиеш бер берсе белән аралашырга кайбер очракта компромисска барырга ниндидер конфликт килеп туа икән аларны чишәргә өйрәтергә һәм балалар үзләре дә менә шушы кечкенә генә ниндидер авырлыклар аркылы моңа өйрәнә һәм бу нормаль бу буллинг түгел ә менә инде әгәр дә көчлерек көчсезләрне җәберли башлый икән һәм бу көчсезнең үзен якларга ниндидер ресурслары, күше юк икән. Бу җәберләүләр узак вакыт бара икән. Бу инде шәхсне ныгыту юлы түгел, һәм бу агрессорның үзенә дә, корбанга да начар. Монда инде ата һәм хутучылар кысаларга хәлитә башларга тиеш бу әйберне. Нә шулай диләр психологлар. Рима Ә менә Шинбарлыкка килгәндә, әле оқучылардан тыш шул оқучыны ямак дигәндә булин курбаны, ул әле оқучылар тарафыннан гына түгел, шул оқытучылар тарафыннан да җәберләнергә мөмкин. Чөнки шундый начар әйбер дә бар оқытучылар арасында, яраткан оқучысы, яратмаган оқучысы кебек, бу да бала психологиясына бик зур сынау, бик зур шундый басым Ди аредем. Чөнки, не, менә сине дөрес әйттем, не, мәктәпне бу билим бирү урыны гына, без сезнең балаларыгызны тәрбияләргә тиеш түгел дип әйтә оқытучы. Хәм бу бер дә дөрес бер түгел, чөнки ул педагогика ул нинди фән ярату түгел. Бала җәмгыятьнең тулы, قانлы, яхшы гадәттә, идеал димил инде, җәмгыятьнең сифатлы бер агъзасы булсын өчен мәктәпкә шул ярга тиеш. Идеал дуньяда. Чөнки менә бу җәмгыятьнең үсеше шушы мәктәп биргән белемнән тәрбиәдән тора. Плюс гаилә әлбәттә монысы да бар, ни, ләкин мәктәпнең өлеше бик зур. Әйе, ләкин кызганычка каршы күп мәктәпләрдә менә бу әйберләрне юмып калырга тырышалар, әйме? Агрессор бала беркемгә дә кирәкми, аны ашуланалар, Анар сине учетка куябыз, деп айтадар, шуның билан шул. Бу агрессор агар хулиган булса, агар ул тәртипсез шундай сугыш чыкмары булса, ләкин бит менә бу буллингның була, менә шундай сине иткән стереотип варианты түгел, тиге сугыш чыкмары бүтүнсен тиге кутларын алып тора торган. Ә ниндидер бүтүнлей шундай үрнәк итеп куйыла бала, бәлки яштәшләрен ул бүтүнлей киренкелектә тотадыр. Ничектер аларны һәр вакыт психологик яктан басадыр. Андый моментларда бар. Ага, мен әтиге Кравцова дип әйттем иде әле, ул менә бу балаларны балаларны соры кардинал дип әйтә. Һәм ул менә шундый балалар, хәтта башка кешеләр белән менә шул хулиганнар ярдәмендә кемнедер басарга мөмкиннәр. Ул әйтә, иң кыены менә шундый баланы табу. Чөнки әйтәсе менә бу синең менә бу класта менә бу бала ахыры бүтән балаларны монда куркуда тота һәм менә бу малайны ул бик каты җәберли һәм укыту шәйтә. Китаннан ул бит шундый әйбәт укыту укучы, ул менә бүтәнсендә мине кушканны эшләп тора, нитә шынықта, ул шундый кеше булырга мөмкин һәм мөмкин батыш илләрдә мондай балаларны табарга укытучыларны махсус иретәләр. Менә бу буллингның бигрәк ямсыз мисаллары, ямсыз күренешләре күрсәтелә хәзерге вакытта Корея фильмнарында. Анда сериаллар төшерелә. Менә бу мәктәптә кыйрсытылган балаларның нинди газаплар күрүе һәм ничек итеп моның белән яки күрешүе, яки бөтенләй өз төпкә тәгәрәүе, анда хәтта үз-үзен үтүргә китереп җиткергә мөмкиннәр, яки бөтенләй сыйныфлары белән үзләре ничектер ул баланы үтүргә мөмкиннәр, ниндидер бәхетсез очрак булыпмы яки махсусмы анда үч алуның төрле ниләре күрсәтелә мисаллары яки ул бала үзе үчала яки туганы яки бүтүн әнисе ничек әйтеп һәм анда шулай ук бик усал бик ямсез методлар ягъни сөйләшеп аралашып психологлар белән цивилизация алымнар белән хәл итү түгел нәкъ менә көч кулланып ниндидер хәйләкәрлек кулланып шулай да мин бер уңай ягын күрәм бу ачыктан ачык сөйләнә башлады моның проблема икәнлеге һәм менә дәүләт ишетерлек чыгышлар ясалды. Кореяда бит инде булу культы бар. Ягъни уңышка ирешү, матур булу. Һәм менә бу уңышка ирешкән йолдызларны мәктәптә вакытта башка балаларга карата буллинг кулланганы үчүн, аларны жамбырсыткганы үчүн, аларнын ниндидер бүлөкләрен, дәүләт бүлөкләрен тартып алырга мөмкинләр, ниндидер фильмларга киртмәскә мөмкинләр яки алар белән булган контрактларны үзләргә мөмкинләр, ягъни соңга калып булса да, аларны менә бу мәктәптәге начар гамәлләре өчен менә шундый җаза таба. Мен бу хазыга бер. Һәм бу әйбер бит инде Кореяда гына түгел, Америкада гына да түгел әйме? Бу безнең Россиядә дә бар. Һәм аны булай ачыктан ачык, сөйләү, ачыктан ачык күрсәтү вакыты җитеп киләдер монда да. Ну, Россиядә менә лигә бу турда ачыктан ачык сөйләү модага кире дип әйтә алмыйм. Киресенчә менә мин әйткән вариант укытучыларның бу проблемага күз йомырга тырышуы, мәктәп җитәкчелеге белән киресенчә Менә бу баласын якларга тырышкан ата-анага суғы игълан итүе, шул аны ата-ананың мөрәҗәгатьләрен игнор итүе, ягъни бездә бар сүдә ибет, сез генә нәрсәдер уйлап чыгарасыз, юқорында проблема чыгып чыгарасыз. Кибегерәк мөнәсәбәт бар. А бу турыда интернетта бик көп язылды. Тиге Facebookларда, постлар бар. Менә шул баласының мәктәптә кыйрсытылганын аңлаган, Баласы белән әле бу турда сөйләшә алган, баласының тилен аштыра алган атаналар бар. Әбит бит күбесе кайтып сөйләми дә аны. Чөнки әлекләргә ярамый бар. Әни әти килеп яклый башласа, тагын да начаррак булачак дип уйлаулары бар. Ә менә бу тилен ачтырган атана килеп укытучылар белән психологлар белән хәл итәргә тырышкан очракта да Башка атаналар каршы чыгып, укытучылар каршы чыгып, бу гаиләгә бүтүнлей мәктәп белән көрәшергә кирәк була. Әйе, һәм күп конфликтлар бар тик баланың мәктәптән китүе белән генә шишлә кызганышка каршы безнең якларда. Әйе, моны мәктәп коллективы үзе дә шулай тәкъдим итә, бу янасы ике агы иң утышлы ысул. Ярый да, синең мәктәптән күшәрлек мөмкинлегең булса, син шәһәрдә яшисең. Һәм синең анда тирә-ягыңда 5 мәктәп бар сайларлык. Әмне аул мәктәбе булса яки район мәктәбе булса, анда миңа калса бигрәк тә авыр. Һәм анда әле бүтән авыл халкы белән анда конфликтларны бүтән күрше авыл халкы белергә мөмкин. Һәм анда хәл итүленең үз юллары табарга кирәк бу аул мәктәбендә. Миңа калса. Ну, авылда бит кеше шунан уй күпме нитсәң дә тортқалашсаң да, күпме ызгышсаң да, сиңа бу кешеләр белән яшисе, Бүген конфликт иртәгә бәлки сезгә бергәләп өмә уздырырга туры килер. Шуңа күрә монда дәрлеп тартқалашып, баласын яхлапма, бала аркасындамы, башка проблема аркасындамы, авылда күтәрелеп талашалар да, яңадан соң ул ничектер юкка чыга бу конфликт. Анда ул күпкә китми. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Менә бу подкаст алдынан, мин психолог Самат Хәбибуллин белән сөйләшкән идем. Ул шулай ук ул гаилә шулай ук яшь үсмерләр белән дә эшли. Һәм менә бу тиге укытучылар нишли ала дигән сорауга ул да җавап бирде. Укытучылар гына түгел, менә кимсетү җәберләүне ничек туктатырга, моның өчен ата-ана, укытучы һәм бала үзе нәрсә эшләргә тиеш дигәнгә җавап бирде ул. Тыңлап алыйк әле. Менә бала әтиенгә сөйләгәч, үзенең бу хәлен буллинг турында сөйләгәч әти яни, моны сынып җитәкчесенә психологка мөдиргә әйтергә тиеш бала моны хәл итә балага менә бар синдә шулай эшлә бар синдә начар сүз әйт бар аңа сук дип әйтү бу мәсьәлә хәл ителмәячәк чөнки бу баладан гына тормый бу төркемдә нәрсәдер ялыш икәнлеген күрсәтеп тора һәм бу төркемне төзәтергә кирәк шуңа күрә әтиәни карарға тиеш менә әгәр мәктәптә нәрсәдер эшләнә икән мөдир психолог сынып жетәкчесе нәрсәдер эшлиләр икән үзгәреш бар икән димәк бу төркемдә калып була әгәр бер нинди үзгәреш булмаса уйларға кирәк бәлки бу төркемнән икенче жергә китәргә кирәк бәлки бу сыныфтан, Бутенсеннәфка укшергә кирәк, бәлки гөл икенче мәктәпкә укшергә кирәк. Шуңа бу бала өчен әлбәттә бик мөһим, ол әтиенесенең аның өчен тырышкан күрә, мине мнсы иң мөһим, әтиенесенең бала өчен тырышкан күрү баланың. Ә баланың мәктәптә кыйрсытылуга дуçar булганын ата аны ничек белә аласыз? Балар күп вақытта яшира бит мәктәптәге халларны. Бирәк тә яшәс мөрләрелә кләшәп йөрмәскә тырыша. Әйе, күп вакытта балалар яшира. Мене урусча әйткәндә теге сту качество әләкләшү яхшы түгел дип уйлый уйларға мөмкин. Бала инде нинди очракта менә Әгәр курыкмаса, әтик идә тәнкыйт булса, инде бала әйтмәс. Әгәр менә әтисенән тәнкыйт болашағын белсә, онда бик зур ихтимал бер нәрсә дә әйтмәячәк, яшырып йөрәячәк. Менә интегеп, буллинг ул бик авыр Менә бала әгәр менә Корбан бала ул мәктәпкә бара, ул уку турында уйламый. Ул ничек исән калу юлын уйлый. Чөнки ул организм өчен бик зур стресс, хәтта ширләргә мөмкин кеше бармас өчен. Шуңа менә әгәр идә тәнкыйт булса, бала сөйләмәячәк. Әт яни белмәячәк. Әгәр тәнкыйт булмаса, баланы кабул итү булса, әлбәттә баланы ауыр хәлдә өзеннең хәлен шөлешәк, яни сене, тисне шөлешәк. Менә бу бик яхшы китап бар, Хаим Гинот. Ул бер яхуди психолог, бик яхшы психолог, педагог. Менә аның бер китабы бар, Родитель-ребенок. Бала һәм ата-ана, bütün кешегә менә Анда бик яхшы инструкцияләр ничек баланы тәрбияләргә Азатлык радиосы, Татарча Шапатказ 2. Рима син ничә уйлыйсың бу әти әнигә сөйләү турында? ә ул син үзен сөйлидеңме әнигә мәктәп турында берәр нәрсә? Ну, бездә әйтәм, шундый кыйрсытулар бик булмады. Булса да, бәлки хәзер хәтерләмим дир инде. менә бундай нәйтеге максатчан җәберлек әле бер кешене дип нидер төркем белән ябырылу дигән әйберне Гомумән хәтерләмим, мәктәптә булган әйберләрне. Мин әтиәне белән бүлешә идем. Кызыклар булса, ниндидер вот менә гадәттән тыш әйберләр булса, әмма алар минем билгеләр белән дә кызыксынмыйлар иде, чөнки минем гел диге дөртле бишле иде. Мин үзем килергә мөмкин идем, ниндидер теманы аңламасам, аңлатып бирегез, күрсәтеп бирегез дип ничек эшләп китәргә. Ягъни үземнең проблемаларым белән килә идем, башкалар белән булган проблеманы син бит инде біленді, тиге Мәктәп тә оқыганда үзеңне мин бит бала дип хис итмисең, синең үзеңне хис итәсәң, шундый синең бәләкәй булса да синең кеше, синең проблемаларың, синең белән чагыштырганда, пропорцияларың белән чагыштырганда, алар зурларны кынан кимдә түгел, зурда түгел дигәндәй, бәлки зуррак тә кабул ителә. Хәм сине аларны үзеңге халитергә төрүшәсәң. Мен зур кеше, хәм менә үземнең проблемаларымны үзем халиттәм дигән сүзмен. Чешәргә мөмкин кебек хис итәсәң. Менә син генә чеша алмастай синең яшеннән зуррак синнән зуррак проблема икән аңлар өчен абстракт фикерләү кирәк ягъни читтән карау кирәк ну бүтән бала да бит алай карый алмый ул бит аңламый моны чешу юллары табыла торган проблема дип уйламый бу проблема минеке генә бу мин булган өчен генә шулай миңа канығалар бүтән берәүгә дә алай мин генә шундый начар Мин моны беркемгә дә сөйли алмыйм, тиге сүләргә яла, сүләргә уят. Э, һәм уланы ничектер үзлегенә хәл итәргә Ягъни уланы менә бу үзенә килгән менә бу афатны ул үзенең гаибе дип кабул итә. Мин шулай уйлыйм. Чөнки кайсы ситуациядә карама, менә бу җәберләнүче бала, бу җәберләүләрнең сәбәбе үзендә дип кабул итә, үзендә дип уйлый. Хәм шуңа күрә үзенең бу проблемасын башкаларга тагарга тилеми. Агар ата ана мене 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 дей моментларына булдырмас патрышып, баласы белән уртақ тіл таба ала аны сүлеттіра ала икен, бу бик шәп бу мене идеал вариант. Шынки куплернен баласын сүлеттірге дә әлі тузымлеге, яки сабырлыға житмей. Оланы онла бітірмей. Аның нидер проблемасы бар дип. Чөнки күпләр кабул итә. Ой, бала чакта нигә булмый инде ул? Бүген тиге сугышалар, дуслашалар, үтәр әле дип. Ә бит үтәргә мөмкин, үтмәскә мөмкин. Баланың проблемаларына җитди карарга кирәк дип уйлыйм. Минем үземдә дә ике малай үсеп килә, мә берсенә аның 10 яшь. Менә мәктәптән кайткан саен сораштырам инде. Нәрсә булды бүген мәктәптә? Бүтүн нәрсәне сорыйм. Нәрсә ошадың? Кем белән сөйләштең? Кем белән уйнадың? Үзем шәендә аның турында сораштырырга, кызыксынырга тырышам. Ләкин шамадан тыш аның эшләренә кысылмыймы дип тә уйлап каям. Ул миңа бүтүнлей бер нәрсәдә сөйләми башламасмы бүтән? дип тә уйлап каям бер вакытта ул айта миңа, "Әнисем, син күн сайын бер сорауларны сорайсың, миндә күн сайын бер җаваплар булачак" ди. Мин менә шуна үлемин, мин мин, мин күрәсем, шамадан тыш җафалыйм бу сорауларым белән. <laughs> Әул кайбер шакта менә үзе дә әйтә миңа, "Мин сиңа сорауларыңа җавап бирәм, синең сорауларыңа, ә син кай вакытта мин мин сиңа башка әйбер сөйләгәндә, мин синең мені тыңламағаныңды сезем дей онда мен шул уақытта бик қорқам енді мен шынап та қайбір уақытта ол сөйлей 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 янда иә нда һәм иә нда нәрсәдір бошқа әйбір турында көбірек ойлаймын һәм ә, ә, шул уақытта ол сөйлей сөйлей да шығып кетә анар мен айтамын баланы бүйтіп тыңларға керек менға ол қызық түгел андай лениндей бір я өзінің компьютер ойыны турында сөйлерге мүмкін ол я өзінің бөтенләй ниндәйдер мөнәсәбәтләргә дә кагылышлы түгел бөтен тормышка да кагылышлы түгел әйбер сөйләргә мөмкин ниндәйдер кубик рубика жөн легодан фәлән әйберенә тыға алмый утыруын сөйләргә мөмкин әйме бер юл бер уйлап каласаң бу ниндәйдер күн күрешкә зыян сала торган әйберләр түгел дип уйлыйсың һәм колак ниеннән җибәрәсең һәм аннары уйлап куям менә бу әйберен дә тыңларга кирәк иде миңа аның дип чөнки киләчәктә ул миңа башка әйберне сөйләмәскә мөмкин Әгәр дә мин легасын тыңламасам. Әйе, әйе, тыңлаганыңны ихтибарың булуын сизсә, шанычы да күбрәк булыр иде. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. гаиләдәге мөнәсәбәтләргә килеп кергәч, менә бу темадан да оласы килә. Ни өчен кайбер балалар курбан булып, кайбер балалар агрессор булып үсе? Бу гаиләдәнме, бу генетикадан киләме индедер? Һәм нинди гаиләдә агрессор үсә Өзində җәберләгән һәм бу гаиләдән индедер абьюз, индедер ире хатынны карата, әни баласына карата индедер җәберләүләр булган семьядамы? яки бу гына күрсәткеч булып тора алмыймы? Әле бит бар тиге, малайлар шундый булырга қызлар кызлар шундый булырга тиеш дигән стереотиплар бар. Ягъни малай кеше йыламый, анда кыз кеше сугышмый, тагын нәрсә дип үрәтәләр әле. стереотиплар бар безнең милли тәрбиядә? Кеше алдында йыларга ярамый, авызын тулы кан булса да, düşман каршында тикермә дип, шундый инләр бар ішке йомылу проблемаларын үзендә саклау ә, беркемгә дә әйтмәү сер бирмәү кебек бар бу да буллинг тегермәненә су деп қорқам шулай ук тагын малайларга мәсәлән егетләргә сугышырга бер берсен қыйнарга рөхсәт әгәр ул башкалар белән сугышмый икән димәк ул йомшак шундай әле ни бар безнең ә, әгәр сеңа сугалар икән ни карап торасың каршы сук сиңа нәрсәдер әйтәләр икән синдә каршылай. Ягъни бер нинди нидә юк диге сөйләшеп, дипломатик юл белән хәл итү. Сиңа сугалар икән карап тормас сук. Берне сугалар икән син икенсе сук. Ягъни иң мөһим җавап бирү, иң мөһим җавапсыз калмау. И мухимы синим да шунду ю агрессиялик ши сиңа нонласынар, бутен сина бейлянырлык болмасын. Ягни, олалар узлэры да, агар син узыня карата болган индир жабрлэуге агрессия билан жауап бермесен икен, син юмшак ши, демек син зағиф, демек син хоруақт изэшеклер дип яши. Олалар да шулай қабылыты, хам балаларын да шуна ирэты. Кызлар ягына шулай оқтыгы, бұл сұғышырға ярамы деген, тәрбия сәйесәтті дә бүгік идеалы тугіл. Чөнки, мәсәлән, кемдер ранҗитте, бу кызны йөрәтәләр, ә кызлар сугышырга тиеш түгел. Син бит малай түгел. Син никәле сугышчылары булып йөрисең. Аның ичендә бит ачу кала, тиге шкәртелмәгән ачу җыела. Хәм, әлбәттә, алар остыр тыныш итә башлыйлар. Менә шунда инде тиге сыры кардиналлар ни барлыкка килә. Һәрбер шурак бит ул ниндидер индивидуаль шурак. Һәрбер проблема ул шундый утырып сөйләшергә, утырып хәл итәргә кирәк ә біз ниндидер стереотипларға бүләбез дә қызылар алты түстәге күлмәк кенә кияргә тиеш егетләр зәңгәр түстәге күлмәк кенә кияргә тиеш қызылар курчак белән генә тиеш малайлар машина белән генә уйнарга тиеш дип һәм безнең тормош шулай көйләнгән булырга тиеш әгәр шәк кенә ниндидер үзгәреш сизелә икән ах бу дөрес түгел без үзебез инде шаккатта башлыйбыз ни өчен кайбер балалар корбан булып кайбер балалар агрессор булып үсә менә бала кеше әти әнисенә ике сорау бирә ғұмыр бойы. 5 яш болса да, 60 яш болса да, бірінші сұрау сен мені ұратасың сұрау ә, мен өзімше ашлы аламын ба? Мен егер бірінші сұрауға жоқ ә, деген жауапны ешітсе, мен бұл баладан агрессор өсу ихтималы бик зор бола. Егер әтенісі бір тарап болса, суық болса, ә, мен жинаятшыларды тексергендер, тұрмыстарын, ғойлаларын, ә, бүтінісінде әниләре айрыша әниләрен мұнда мұхим әниләре суық битараф болған. Мені әгер бала әтиәнің яратмағанын білсә, мені аның агрессор болып өсуі ихтималы бик зур. Курбан болып кем өсе, мені нишап ол құрбан бола. Мұнда инде тағын бұл әтиәнің мүнәсәбәті бек мүхим. Әгер әтиәнден тәңқид болса, айру шамында әтиінің ролі зұр, шынки бала әти қылы жамғиәткә шыға. Әгәр әти баланың ішкі халәтін күрмәсә, тышқы халіңгіна күрсә, тәңқитләсә аны, мұна бу бала тышқы тәңқиткә бик сізгір болу бұсә. Шүнкі әти аны тәңқитлі, Инде әтияни тәңкетләгәш, димәк, тегі да кішіләрді тәңкетләргә хоқылар бар. Мұна бу күші тәңкетләгә ұл ашық ұл күші болу бұсы. Ұлұл ұл Әлбәттә, монда булай әйтеп булмый, што монда гына кешеләр курбан була. Йо, гаиләсендә бүтән мөнәсәбәтләр яхшы булган, әтиәнис яраткан кеше дә курбан булырга мөмкин. Менә буллингта. Әйтик, ул нәрсәсе беләндер аерылып торган кеше. Мәктәпкә яңа килгән бала, менә сыйныфка яңа килгән. Әйтик, яхшы укыган бала, иң ношар укыган бала, акселерат, тиз үскән бала. Шибер кыз, шибер малай, тазарган малай. Мина булар бәлки аның гаиләсендә бүтүн нәрсә яхшы, ләкин мина ул нәрсәсе белән дә айылылып тора. Ана бу кишләрдә курбан булырга мөмкин. Шуңа монда мөһим баланы әти яратса, аны тәнкитләмәсә, аны кабул итсә, мина бу балага бик яхшы явым тоясы һәм бәлки курбан булса да, ул бу курбан роленнан тис чыгачак. Менә күп психологлар бааларын хәрвакыт яратып кына, ашулганмы гына үстергез дип кеңешләргә мөмкин. Ничек алайса балаға бу конфликтларны чишергә йөрәнергә. Менә бу инде 2нче сорау. Менә мин әйткәнем 1 сорау, 1 сорау: син мин яратасыңмы? 2нче сорау: мин үземчә эшлый аламмы? Менә әгәр әти әйтсә, әй, үзең яшлыйлар. үзең яшлыйлар, ничек тилесең, шулай Менә бу очракта инде бу бала менә конфликтларга әзер булмаган бала булып үсәргән мөмкин. Әгәр әтиәни бу кешенең әле бала икәнлеген күздә тотып, аңа теләгәнчә эшләргә ирек бирмәсә, ничә ул теле, чөнки бала ул, ну, бөтен нәрсәне ул күрмәскә мөмкин. Һәм моны әтиәни кисәтергә тиеш. Шуңа инде менә мин күрәм, Үземнең практикада керек. да көрәм, менә бу русча инде права я обязанность. Әгәр балага права гына бирсәң, әгәр хаклар турында гына уйласаң, а менә аңа бер эш бирмәсәң, ул бала конфликтларга, ул бала тормышка әзер булмый инде. Ул бала әзер булмый. Шуңа менә икесен бергә алып барырга кирәк. Әгәр кирәк икән, да кирәк, чөнки бала шуны белергә тиеш. Мин әти әни йортында. Менә урысларның шундый сүзе бар, в чужой монастырь со своими правилами не ходят. Менә ул монастырь әти аларның қағидалары бар, һәм бала шул қағидалар буенча яшәргә тиеш. Һәм әти әйтергә тиеш, менә үзеңнең қағидаларың белән аннары үзең яшәрсең. Менә хәзер монда син безнең қағидалар белән торасың. Шунда бала өйрәнә, менә конфликтлар чишәргә дә өйрәнә, дөрес тәрбия күрә. Әле бездә милли тәрбия дигән төшенчә барымы? Ул ни قадар гаиләдә булмасын, мәктәптә яки төсәнең дий коллективта төркемдә сәламәт мөнәсәбәтләр булдыруга тәргиш ясаяла. Ни قадар аның файдасы бар. Мият дигәнләр улана инде шөşe әбиләребезнең милли тәрбия, кызлар ҡосҡонаты белән инде сөре, һәм егетләр анда җәйә ук белән анда агаш ҡойры, башка берәр нәрсә Юк, бу әйбәт әйбер әлбәттә. Һәм бу бәлки менә шушы кайбер низахларны, кайбер конфликтларны булдырмауга аның өлеше зурдыр. Һәм милли тәрбия татарларның ничек элекке нинди тәрбия булган, нинди безнең традицияларыбыз бар балаларны тәрбияләгәндә һәм моның кайбер әйберләрен чынлап та аларга да кирәктер, Ләкин шулык вакытта менә бу дисциплинаға қағылышлы моментларына. Шудық бұл әсен әйттің еш, аузын толы қан бұлса да түкірмі, үйден шөпіні шығарма, біздің ұрыс қалқында бұлмасын, татар қалқында бұлмасын. Мұна мұндай мәқал әйтімдер тұлып ята, һәм ул әлбәтті инде біздің миларыны күрсәті, біздің еші еші бізіні күрсәті, тұрмышы бізіні күрсәті, біздің ғадәтләрі бізіні күрсәті. Дебилі бу әлбәттә кирекле бер нүбутен диге дөнья күтү буенча. Ягъни эшләрне белү буенча яхшы әйбер дип уйлыйм, бу практика яктан. Ләкин икенче яктан, мәсәлән, шулык касҡанаты белән, мәсәлән, малай кише таба майлап, кыймак суарга тиләсә, аңа бу бит кызлар ише дип qarşı tushu, минемчә ул бик файдалы нәрсә түгел. Ягъни балага үзенә ошаган ниндидер тармакны сайларга рөхсәт итмиләр. Ата-ана үзе үк сайлап куя. Син, мәсәлән, кыз кеше син шулай гына эшләргә тиеш. Бу сиңа рөхсәт түгел. Менә бу шиктән чыгарга ярамый. Яки малай кешегә шулай юк. Ул, мәсәлән, мәктәпне бетереп профессия сайлаганда да анда ни барлыкка килә. Ягъни, мәсәлән, ни өчен син әле егет башың белән ниндидер био училищесына барырга телисең? Шундырак дискриминация дим, сәнди бүлеп карау ул хаман бик көчле милли тәрбиәгә генә кагылмый бу россиядә гомумән мәсәлән берничә ел бик каты яңгырады россиягә күчеп кайткан гаиләдә ике малай һәм әтисе аларга чигү чигәргәме бәйләнбәйләргәме өйрәтә шуның аркасында аның мәктәп администрациясы белән конфликт барлыкка килә ни өчен әле малайлар чигү чигеп утырырга тиеш дип һәм җәмәгатьчелек тарафыннан кабул итмәү дә бар әлбәттә зурлар арасында менә шундый мөнәсәбәт булгач менә шундый караш булгач балалар арасында ничек булмасын әлбәттә алар балаларга балалар битендә алар гөлләр булсалар да балалар ул гөлләр кебек әйме киләчәгебез гөлләре алар усал да була ала мәсәлән шул ук сыйныфта бер арасында алар шулық, ук мәсәлән чигү белән яки бәйләм белән шөгыльләнгән малайны шулай ук юкка чыгарырга мөмкиннәр ягъни аннан көлеп ул малайда комплекслар барлыка китергән мөмкинләр. Бу шулай ук теге зурлардан үрнәк алып эшләнеп бетинде. Ягъни җәмгыять нинди, балаларда шундый. Җәмгыять нәрсәны кабул итә алмый, балалар да шуны кабул итә алмый, шуңа каршы керәше, шуныңа каршы бергәләп ниндидер протест күрсәтә. Ягъни тәрбиәдә генә түгел, җәмгыятьнең үз иштәрәҗәсенең дә тора. Азатлык радиосы Tatar Shafaatcast 2. Аннары менә читтәгЕЛәр менә бу кыйрысып якка карата булган инде агрессия бит алып, э, кулы белән тиге белән дә Мәсәлән, кыйырсытучы як үзен кыйырсытучы дип кабул итмәскә, ә кешенең ниндидер менә уникаль үзенчәлекле әйберен атым дип, аңа гел игәүләп торырга мөмкин. Мәсәлән, кемдер анда җирән икән, аңа гел җирән дип, ул аны диге мыскыл итәм дип, уртим дип уйламый, просто шундый бер үзенчәлеген аерым тиге уникаллыгын атым дип уйлый, ә тиге бала тиге көн саен җирән дип ишеткән бала, аны моны ничек кабул итә? Монысын Читтегеләр аңа бетермәскә мөмкиннәр, тирәюндәгеләр. Үпкәлим ул аңа үрттеләме, юкмы? Син бәлки ишеткәнең бардыр, тиге ул бик киң таралган шундый ни бар? Ә, тиге гыйбрат димсең инде, шундый тарихта шундый ни бар, тиге адвокат, Барбит бар бит Анатолий Кони, шуның тиге судтагы иң кыска чыгышы, мәхкәмә утырышындагы иң кыска чыгышы. анда шулай ук менә бу мәктәп окучылары турындагы хәл бір оқушы екіншісін пышак білен қадай. Хам, мұның сәбәбі нәрсі де бұла, мұна бұл пышак білен қадаған бала, күн сайын түгі екіншісінен не деп іштіп, бүкірі деп іштіп өсе. Күн сайын түгі келіп күруге, екіншісі бүкірі деп күшқыра башлай. Яғни, Беренче саны бәлки теге ни дип тә кабул итмидер. А теге кышкырганы мыскыл итәм дип тә кабул итмидер. Просто үзенә ни дип факт кебек кабул ителә. Кабул итәм. Мәсәлән, бүген әнә әнә бүкүр килде. Шундый рәхмәтне дә. Ә менә бу ни гариб баланың моны ничек кабул итүен берәү дә белми. Уртала мулаңа, күнеккән мулаңа, уланга мыскыл кебек эшләмә, башкалар моны теге уйламый, чөнки Симбитин уля бутыр мисан, бу кыши нишек кабул иттям дип. деп. Ана ушин ойрым уйларға керек. А бу кын сайын кабул иттілген айбир. Хам, бу бекры охырда тузмей. Эткенімше, икеншесін, пышақ билан кодай, адвокат мұны пышақ билан кодаған малайна яқыларға шыға. Ула кытат тіге, нелер бұла? Бір судьяғына тугылейнда нелер бұл тіге? Присяжны бар. Присяжны бар утырышы һәм ул шул присяжныйларга сәлам бирә моңа тегеләр җавап бирәләр утырыштагылар ул тагын бер кат сәлам бирә һәм шулай иттереп ул уты утыз тапкыр сәлам бирә исәнмесез хөрмәтле утырышчылар исәнмесез хөрмәтле утырышчылар башта теге адекват рәвештә җавап биргән утырышчылар ахырда инде бөтенләй шығырларынан чыгалар кышкыра башлыйлар ачулана башлыйлар ә, ник без намаз деп һәм охырда түзмиләр бу ә, жүләрне залдан алып чыгып деп, дип бүтүнләй ә, кыза шунда адвокат әйтә әмин мин бит бары тик ди утыз жиде тапкыр әйттем моны ди менә аның менә шушы аргументыннан соң бу бүкүре малайны малайны ничек дип әйтим инде ни Ана ақлыйлар, әйе, аның гаебен алалар, чөнки менә шушындый теге метафора димсең инде бик яхшы итеп күрсәткәннән соң, менә бу ситуацияның э без сез бит инде малайны гаепле дип санайсыз, һәм аның ни ничек бу дәрәҗәгә килеп җиткән аңлый алмыйсыз. Чөнки сезгә менә бу көн сайын бу күрү дип ул ниндидер Болашаға не булып балачаға мәлі болып қабыл етілә не үшін маңа үртәлергә керек не үшін маңа шу сақларға керек екенін адвокатның мұна бу мисалынан башқа бәлки мұна бу ұтырышшылар онламасыда еді қам не қар вақыт қабатланып тұра тұрған мұна шынды мысқылның ақырда нендей нәтижәге барып жеткірәшәгін нашылар онлатқаштын малайда ақлана Әп, ней, әқазіргі Менә <coughs> <coughs> бу малай кебек, менә шундый җәберләүләргә түзеп, ачу саклап, үч алу вариантларын уйлап, яңадан үзенең шул җәберләүчеләренә генә түгел, ә бүтән сыныфка, мәктәпкә ни ниндидер үч алу максаты белән килеп, җинаят кылучылар да бар. Чөнки менә бу қар һәрвакыт һәрдайм ни хабатланып құ, құ, килүче җәберләү, яки игнор, яки байкот, э-э, яки масклейту, э-э, олар бердә минем таған бір теманы көтәрсе килә, бу Эбертурда сөйләшкәндә ул психологлар темасы. Бигрәк тә мәктәптәге психологлар темасы. олар Бер яктан әйе, элек юк олар бар, ләкин шул ук вакытта аларның ә, ние эше дип әйтим мен дә аларның роли әлегәчә югары дәрәҗәдә түгел. Күбешеракта алар документ тутыру белән генә шөгыльләнә дигән хис кала. Әгәр дә безнең менә бездә психологның статусы Америкада кибек югары булса, әгәр дә бала психологка кирип төрле хәлне сөйләп бирә алуын белсә, әгәр психолог һәр эш итә алса, һәр баланың ата-анасына шылтыратып булган күзәтүләрне сөйли алса, психологның дәрәҗәсе күтәрелер иде миңа калса. ата аналарда оларны аларны бик кабул итеп бетерә алмый. Җәмгыят та аларны бик кабул итеп бетерә алмый. Һәм шуңа күрә тир дә тубенрек бүгенге көндә. Һәм белми менә алар күптән түл Казанда яки Пермдә яки аңа кадәр булган ә, бу атышларны сизеп калып, булдыра алмый калырлар иде микән? Миңа калса, психологларға психологларга ул кадәр үк үмид баглау ул әлегә дөрес түгел, чөнки җәмгыятьтә менә бу психологик ярдәмнең ничек дип файдасын аның кирәклеген аңлау әле бик түбән дәрәҗәдә. Психологка барыр өчен үзеңдә ниндидер проблема бар икәнен танырга кирәк. Әле бу зурлар içinde кыем. Икенчедән без без инде шулай тәрбияләнгән, менә яшьеш терегатура килә. Ниен психолог, без менә психологлар сызда үстек, психологлар сызда тәрбияләдек. Бер җирдә китмәде, бер дигән тиге үсеп җиттегез, мәктәпне бит Психолог кирәкме? Тиге арттырак чатыздыру дип киңәш бирүчеләдә җитәрлек. Икенче хатырга да сорау килә. Көнейтте аласыз безне тиге Нормаль тәрбияленде дип, вот қоян шығып айтасыз сізаны, нинде шкала бойынша беалисіз деп. Кім айтты сізге біз балалы балалтырамыз үстік бала шақта бірінде теге психологик травма да алмадық деп. Әлбәттә мына қоғамданың нинде диртер жерде керек. Өзіне аңлауға, шулай шұлай жоқ ни шәхсі проблеманы қабылытуға түгел, а, қоғам өзінде, өзінде проблема бар екенін қабылдатырға тиеш хәзерге вакыттагы хәзерге дәрәҗәдәге менә бу психолог психологларга психологияга ышаныч дәрәҗәсе белән мин менә бу перем казан кебек фаҗигаларны алдан әйтеп булыр иде яки алдан хәл итеп булыр иде дип ышанып әйтә алмыйм бу эштә мин шулай ук әфәнденең фикерләрендә иштәсе килгән иде. Мин аңа да шушы сорауны бердем, психологларның дәрәҗәсе һәм гомумән үзенең эшләү күләмен ни кадәр яшмырлар белән эшли ала Мәктәп психологларының роле бүгенге көндә нинди? Алар бик кирәк, ролләре бик зур. Ә әйтик Россиядә норматив буенча 300 балага бір психолог булырга тиеш мәктәптә. Ләкин күп җирдә бу булай түгел инде. 1000 кешелек мәктәптә бер психолог булганда, әлбәттә ул җитешми бала белән эшләргә, чөнки тестлар уздырырга кирәк, отчет ясарга кирәк, документ тутырырга кирәк. Монда эшләргә кирәк. Шуңа ул менә бер кеше җитми, беренче кеше булырга тиеш. Әйтик, Израильдә шул ук 1000 кешелек мәктәптә 6 психолог эшли. Чөнки хәзер менә социаль шилтәрләр, Кімдер тикшергә тиеш ул социаль шелтерләрне әйтик менә бу фажигалы хәлләр булды Казанда бүтән җирдә алар зарани бер ой алдан үзләрен нәрсә эшләячәкләрен язалар мондый кешеләр. Әгәр менә моны җинтикләгән җинтикләгән болса, булса, әлбәттә Бу хәлләр булганчы, аны туктатып була. Әгәр ул балалар белән эшләгән психологлар булса, әлбәттә мондай әйберләрдән сакланыр идек. Шуңа аларның ролләре бик зур. Э, монда инде сынып окутучысының роли бик зур. Әтиенның роли бик зур, психологның ролі бик зур, ролі роли бик зур. Мна бүтөнсә бергә бергә эшләгәндә яхшы нәтиҗәгә кил булар. Менә бу сүләшүгә нәтиҗәгә хасап нәрсә әйтәсе килә. Бу менә бу проблеманы эшләүдә имһиме нәрсә? Бу ата-ананың, баланың оқытушының һәм кирәге икән психологның бергә эшләве. Бала үзе генә моны җиңә Бала ата-ана белән генә дә җиңә алмаска мөмкин. Ләкин ата-анага мөрәҗәгать итү һәм беренче чиратта ата-ана бу баланың проблемаларын хәл итәргә алынуы бу иң беренче адым. Һәм аннары инде мәктәп идарәсе, мәктәп администрациясе белән хәл итү миңа калса. Әйе, бала бала үзенең әтиенисе белән, әнисе белән, әтисе белән бер командада икәнен аңласа, себлән яни синең аны һәр вакыт яклая чагын килеп һәр вакыт нидер нидер сұрап нәрсәдә аңлатып булганның аңласа масса әлбәттә бу буллингның процентын кимитып булыр иде тип соны. Бу Азатлык радиосындагы татарча подкастының 2нче сезоны иде. Без мәктәпләрдә җәберләүләр хыясы турында сөйләштек. Сезнең белән алып барышчылар Эльгера Гарипова һәм Рима Гамарова булды. Сау булыгыз. Сау булыгыз. кетөтөрчө подкасттарын сиз азатлык орг сайтында азатлыктын социал шилтерлердеги барлық платформаларында YouTube видео хостингында, һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.